الله أكبر الله أكبر Barır jirem kara tufarak yadar jirem kazab alacak kıyamet günü bulağında yüzümüne kıyıl Rabbim aşık. Бүгінгі тапшыруыбызда біз Кышыткамы ауылына юл тұтабыз. Беріде Жирлі мәшітнің 30 еллығы белгілеп өтілді. Шара тұрак пунктның үзәгінде урнашқан тынычлык паркында узды. Шақырылған қонақлар, ауылдашлар, якташлар Аллах йорты тарихын искә алды. Аны төзекләндерүгә өлеш кертүчеләрне хөрмәтләде. Гомумән моны очрашу, аралашу бәйрәменә әверелдерде. Allah'ın rahmeti bilen bana bu avulga geldik. Bana bu avulga min çasta kileydim. Bana birinci imamım da ana Utratul İmam babayımız var. Orada nice yıl onun bilen birge yaşadık. Orada meşidini yakşap vardı. Bütün işlerini orada yakşap vardı. Bana indi sizin vakitizge ikinci Süleyman babayı geldi. Orada onun bu köpek maturitleri ziyaretler de çift-çiftta. Rayonumuzda hazırki zamanlarda sizin ziyaret birinci uğrun aldı. Hayır, buna minişkinde 36 ziyaret gelip çıktım. Birinci istalık boyunca da, bütün iş boyunca da sizin ziyaret birinci uğrunda. Münaceme bu, şu imamlarının vazifası. Kaya imam işli, anda ziyarette de paradır, anda halk bilen de yakşı, anda meşit de yakşı. Münasirden meşit aldığına kilsek, meşitte kirige prama meşit yüzü tarta. Birinci ziyarette kümülgen kişiden alıp hazırda halde de barsısına da şu meşitten dığa barıp dursun. Ondan sözünü məşidin bugünkü imamı Süleyman Həzrət devam etdi. Milletning, xalqning, avılning tarixi bulmasa, demek ul milletning, xalqning, avılning keleşegi de yok. Mene biz köp bilemiz misin üzümüzning tarixini, avılımız tarixin. Mene eğer de ki meşit tarixine geçsek, meşitte xalqlarga din, bilimin iretüşü, doğru yolga, Allah Teala yoluna şakırışı, mullalarının, hazretlerinin isimlerin kimlerini bilemiz. Haydar Mulla'dan alıp, mene ondan sonra başlagan Saf abzı, Mini Hacı abzı, Süleyman abi, Hamid Garay abzı. Eğinde avılının tarihine gelgen vakitte, şundan da kayan kelip çıkan avıl. Biz kayan kelip çıkan Kışıtkanlı halkı, mene şu Kışıtkan arasına, urman işine, Gigevin, şirki işine kayan kelgen. Bizning avıl halkı gımır-gımırga dinli halk bulgan. Mene ihtibar etigiz, bizning avılda 2 meşit, 2 medrese işlegen. Elbette başka avıllarda dağlar bulgan. Lakin başka avıllardan ayırmalı bularak bizning avılda represiyalar vakitinde da, Stalin vakitinde da, dinsizler vakitinde da meşitimiz yapılmadı. Meşitimiz işledi, mahallemiz var idi, mullamız var idi. Fakat yangın çıkıp, yangının sınında gına biz meşitsiz kaldık. Ondan sonra bizden avul kartları urman alıp, Kazanga barıp, dabivat etip, meşit salırga tırışıp yerip karadılar. Hem onun burasını burap da koydular. Hem mene indi sıngı, mene bugünkü, mene sizden karşınızdaki mehabbet bina, ul Nurgaliyev Cevdet kolxoz председателі болып işlegen vakitte kolxoz resursuna düzügen meşit.
Biz аңа зур рәхмәт әйтергә тиешбез, чөнки ул безне шуннан да мәчетле иттереп калдырды. Әгәр дә ки колхоз салып бирмәгән булса, мин белмим, без мәчетле була алыр идек микән. Менә шул мәчетне менә хәзерге дәрәҗәгә китергән безнең спонсорлар. Иң беренче Мутагиров Айрат, Салахов Илнур, Мифтахов Рафиклар. Менә шул 3 кеше безнең мәчетне практически тотып тора, иншалла. Нинди генә проблема булмасын, алар белән берлектә киңәшеп, дус яшәп хәл итәбез. Һәм инде авыл советы белән дә без бер вакытта да айырганыбыз юк. Бу мәчет эше, бу авыл советы эше дип. Чарага мәчетнең беренче имамы Сөләйман хәзрәт тә чакырылы иде. Аңынчы инде безнең югарышта иде мәчетебез. Анысы 57-нче елны янды. Ул сугыш вакытларында да эшләде. Анда Хайдар Мулла бабай эшләде. Хайдар Мулла бабай 1961 елда вафат булды. 1887 елга ул үзе ул мәчетне алып барды. Яңгаштан ул туктады. Аннан соң башка кешеләр мәчетне булды. Тан түбәнештә бер мәчетебез бар иде. Моннан Нурлаттан килгән хутта ункылда күл күрдегезме? Шушы күл буенда ул мәктәп булып торды. Ул мәчеттә мин үзем дә укыдым. 4-нче, 5-нче классларга хәтле. Аннан ул мәчетне сүтләр җимерелделәр. Ул мәчетнең манарасы 41-нче елнымы, 39-нче елнымы әйтәлмим точно. Аны егып аудардылар инде атеизм заманында. Анысы шулай тәмамланды. Инде бу мәчетебезгә килгәндә, инде хәзер без динсезлеккә күчтек, безгә әйләндек башка милләт кешесенә дип әйтеп торган вакытта Аллаһның рәхмәте белән 90-нчы еллар СССР таркалу барлыкка килде бит инде. Әнә шул СССР таркалганнан соң безнең динебез дә кайта башлады. Әле ул вакытта бер ниндәй булмаганда, мөмкинчелек булмаган вакытта менә Мәскәү белән Татарстан да бәхәсләшкән заманнарда, кибет киштәләре бушап калган заманда, кибеттә бер нинди материал юк, бер нинди төзү материаллары, бер нәрсәләрдә булмаган заманда Аллаһның рәхмәте белән 1991 елда бу мәчетне төзергә дигән Заһид абзый улы Җәүдәтнең идеясе белән, башлангычы белән эш башланып китте. Шунда 91 елның 2 ноябрендә иң беренче тапкыр шушы мәчеткә нигез фундамент блок таш кую өчен иң беренче туфрак, нигез туфрагын мин үзем алдым. Аны менә шушы. Шуннан соң инде 92 елны стенасы иелде, инде ноябрь айында кышкы эшләнмәде. 93 елда инде башлары ябылып, әзмәс эчке эшләре, түшәмнәре барысы да эшләнде. Һәм аннан соң инде 94 елда июль айының 14-ндә хәтеремдә ялгышмасам, мәчет ачу тантанасы булды. Мәчет ачу манарасын торгызып, ай куеп, беренче тәүге мәчетнең ишеген ачып илә намаз укылды. Үзебезнең авыл кешеләренең инициативасы кеше белән иелде. Авыл халкына да, барысына да зур рәхмәтемне әйтәсем килә, мәчет төзелешендә катнашканнар өчен. Шулай итеп инде 94 елда мәчет ачылып, беренче тәүге ишеген ачып, беренче илә намазы укырга кергәннән алып, мин үзем шушы мәчеттә имамлык вазифасын 21 елга хәтле башкардым. 25 ел сирек гасыр дип әйтеп була инде менә шулай иттер. Һәм тагын да инде иң беренче ул мәчетнең кирәклеге турында, ул мәчет картлар өчен дә,
bizning için de bir zor bir bülek bir bina jıyılı uğrunu buldu. Çünkü o zamanlarda, şu SSR zamanında soğuş veteranları da aktaklar da var, geliydi yine tırıp bulmayı. Әлеге дә баға клубка домина сугарга бара башлады, кайсы берләр башка җиргә. Менә ул шуның өчен безнең өчен бик мөһим булды мәчет оештыру. Инде мәчет бит инде Аллаһ Тәгаләнең йорты. Мәчеткә килгән кешеләр намаз укып, мәчеттән чыкканчыга хәтле Аллаһ Тәгаләнең кунаклары булып саналалар. Мәчет devamlı bulsun, geleceklerimizde de bizden kalgan buğunlarga bir miras bulup kalsın. Hem bizim dinimizde de, grup adetlerimizde de, yılalarımızda da devam etişler bulsun. Yoqtaşlar, oğuldaşlar истәлекләрен барлауны, авылның мәчетнең бүгенгесе турында тәэсирләре белән уртаклашуны дәвам итте. Мәчетнең төрле чырлары булды. Aldan bürənədən saldılar. Ondan soң düşmanlar onu yandırdılar. Ondan soң birinci yıl məşit yaşagəndən soң яңа məşit sala başladılar. Həm nihayət şol türlü etaplarını uzub, indi qaybirevlər indi qul siltəb, lakin köpçilik avul halkı birişmişə, hamanda şol bizdə en yaxşı məşitlərinin birisi bulurğa deyişdidir. Менә мен Нурлат районының бик күп авылларында булам. Әлмәт, Әмзә, Мураса, буяктагы авылларда да, тыяктагы авылларда да, шун буенча да корреспондент буларак элекеге менә мондай мәхәббәт мәчет бик сирәк авылда бар. Һәм ул теге мәчет битәр ул төзеп куярга мөмкиннәр акча табып. Ләкин аны бит ярата биргән кешеләр булырга тиеш. Аның müritlәре булырга тиеш. Аны карап, яратып, сыйпап, менә шул иркәләп яшәгән. Менә шуңа görə Кышкан халкына тагын бер тапкыр рәхмәтне әйтәсем килә. Шуннан да мәчетне бик саклап, игътибар белән һәр җыен китереп, аннар бигрәк тә спонсор байлар. Biz әйтәбез, байлар алар шулай инде алар. Бер ярдәм акчасы бирә дә шун белән талып. Бу чиракта мин башкача әйтәсем килә. Менә ярдәм итүчеләр үзләре мәчетнең торышы белән тусапсыз кызыксынып торалар. Менә мондый мәчет, моннан да ул килеп кирүгә менә шул нидер илһам бирә, күтәреп куя сине дә менә шул дәрәҗәгә. Бу бәйрәм инде безнең көтелеп алган бәйрәм. Чөнки 30 ел элек менә шул дөньяларның чуалышлы вакытында bu мәчетне төзү турында үзебезнең дуслар белән, әзрәк картлар белән киңәшеп, аларга да шундый дин юлында йөргән картларга, чтобы да яшьләр күреп, алардан өйрәнеп, дин юлында булып яшәү турында уйласыннар өчен мәчетне салган идек. Бик тиз салдык аны. Аны урын биргәндә дә центрда булырга тиештә, чөнки мәктәп, кибет, правление, клуб һәм бер урында булырга тиештә менә анда бабыйлар. Шулай итеп менә шул урынны сайладык та һәм шунда где-то еллар эчендә төзеп мәчетне инде бабайларга тапшырдык. Аллаһка шөкер, бүгенге көндә мәчетебез бик әйбәт эшләп килә. Һәр көнне җомага где-то 18-20 бабайлар килә инде, бабайлар дигәндә без үзебезне хәзер үзебезгә бабайлар әйтәбез. Бабайлар килә, укыйлар матур иттереп, менә өмәләрдә катнашалар, зиярәтебез бик матур, бик систа. Киләчәктә дә матур иттереп нашатыр. Үзебезнең динебезне белеп, аңлап, дөрес иттереп яшәргә өчен яшьләргә өйрәтеп калырга картларыбыз бар, аңласыннар, сөйләсеннәр һәм динебезне саклыйк, милләтебезне саклыйк. Бүген матур тантаналы бәйрәмгә бик шатланып туган авылыма кайттым. Мәчетебез төзелүгә 30 ел булды. Күп авылдашлар, кунаклар кайткан. Авылдашлар белән очраштык. Әлхәмдүлилләх. Мәчетебезгә, авылыбызга Аллаһ Тәгалә озын гомерләр биреп, авыл халкы тигезлектә, матурлыкта, иман байлыгы белән яшәсен. Барсына да изге теләкләр.
Şorada мәчеткә Ихлас дигән исем бирү турында сүз куештылар. Бүгенге бәйрәмнең матур истәлеге итеп, килүчеләргә мәчет күренеше төшерелгән 30 ел дип язылган кружкалар таратылды. Şatlana bulsun, mescitlerde isen bulsun, kişilerde isen bulsun, bugünkü beyramda bir konaket şatlanıp, balalarga itenlik, savuluk kişilerge bir hırvat şafkat verip, dayıp yaşarga. Allah'ın rahmeti olsun. Bülekler alıp, bülekler tapşırırlık mümkünlükler bilen yaşarga yazsın, dünyalar tınıç bulsun. Kortlarımız, yaşlarımız isen sağ olsunlar. Allah'ın rahmeti olsun. Bizning avul şul hatli matur avul, rahat avul. Biz avuldaşlar ışıraşıp, gülüşüp duyalmayız. Biz mene 78. yılına mektepni bitirgen klassdaşlar her 5 yıl sayın ışıraşıp, avulni sağınıp, o'qituvchilarimizni zo'rlab yaşadık. Endi o'qituvchilarimiz da ketib bitdilar. İsen bulduk, rahmet. Mene bugungi meclisni uyushtirgan kishilarga, sponsorlarga, Süleyman Hazretga bek zo'r rahmet. Biz bek rahmetlibiz. Kelesi yıllarda da, alda da men her vakit avul yangalıklarini qarab, anda yazmalar yazıp, siyinip, avulimizni yaşartıp turuşlarga ming rahmetler aytib yaşayım. Havalarda yürüsen idi, kerip cennete bakışasına, didarını görsen idi. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت